Сезнең аерылышыдан соң комментаторлар ике армияга бүленде. Заманалар үзгәреп бара. Менә сөйінәм, кой вакытында бик шушындай дөрес сүзләр язалар, гаилә темасына да кешегә теге әйтәләр бит инде үз тормышыңны сен кешегә күрсәтмәделәр. Үз йөргән теге эшләреңне хәзер бөтен җирдә көнләшү күп. Шуның өчен күз тия, андай берләр дә бар. Менә шундый кешеләр бар, кеше тормышын белмичә, менә анда мине дә язалар теге, имеш анда мин анда шулай йөрим, тегеләй булай, мондый анда имеш анда кул күтәргәнмен икән дип, тегеләй булай дип. Но ничек сез күрәсез медальнең бер ягын гына. Менә шуны әйтәм килә. Шушы негатив язучы кешеләргә. Әле икенче ягын аның мин ачмадым.